Көрәш ул тормыштагы кебек инде, безнең кешеләр көрәшеп яши бит. Шуның кебек дәрәҗәгә куям мин көрәшне дә үземне. Көрәштә дә тырыш, ә, эштә дә тырышасың, шуңа акча түләйләр бит. Көрәштә дә тырышсаң, менә дәрәҗәләргә, үзеңнең максатларыңа акча алган кебек менә эштә акча аласың, шуның кебек урыннарга, зуррак үрләргә ирешәсең. Шул ук дәрәҗәгә куям мин көрәш. Олы абзый менә ул унар тапкырлар Россия чемпионы булып калды. Аның дәрәҗәсенә җитәргә инде минем максат. Иң зур максат инде ул минем өчен. Белмим даже ничә яшьтә көрәшә башлаганны. Иң беренче чактан уже әтиләрне, абыйларның көрәшкәннәрен күрә идем. Уже теге бары мендәрләр белән бер-ике чактан аякка басу белән яткан постельдә уже көрәшеп ята инде мин. Иң истә калган зуррак ярыш шушы зурлар арасында Россияне оту булды минем өчен. Иң зур ярыш булып чыкты минем өчен. Бу яшьтә үзем дә отармын дип уйламадым, уже откач икенче төрле хисләр булды инде. Мин булдыра алам дигәндә уже все. Тагын да зуррак максатлар куйдым инде үземә.